طيب بسم الله. شراطة حديث عن شريد بن سويد. شريد بن سويد خبرت الثقفي قال قلت يا رسول الله ey Allah'ın elçisi inne ummeti awsat inne ummi awsat ilayya an ughtiqa anha raqabatan. Шындыкта миңа әнием ди васыять бирде үләр алдыннан инде. Аның өчен кылны азат итәргә. Ва инна гинди джариятан сауdaa нубиятан. Шындыкта минем ди кара тәнле нубадан булган кыл хатыным бар ди. Фақала Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям шында Аллаһның иште әйтә, "Удгу биха", апкил аны ди. Фақала һәм бу инде кеше бу хатынны апкилгәч, Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям аннан сорый, ничек дип сорый? Ман Раббук? Раббың кем ди? Бу хатын әйтә, Аллаһ, Раббым Аллаһ ди. Кала ман ана ди, мин кем ди Пәйгамбәрбез? Әйтә, Расулуллах, син Аллаһның илчесе ди. Кала игтиqa فإنها مؤمنة. Шуңа Пәйгамбәрбез әйтә, аны азат итте. Шунлыкта ул мөмин кешесе ди. Шунлыкта ул мөмин кешесе ди. 954 хадис ан Мағқил ибн Ясар. Мағқил ибн Ясар радiyallahu anhu Пәйгамбәрбездән саллаллаху алейхи ва саллям хәбәр итә, "Афдалул иман ас-сабр вас-самаха." Игътибар итегез. Иманның иң яхшы иман булып тора, иманның иң яхшы чагылышы булып тора нәрсә ул? Сабырлык һәм мәрхәмәтлелек. Самаха снисходительность. Мәрхәмәтлелек, йомшаклык. Мәрхәмәтлелек, йомшаклык. Һәм инде мәрхәмәтлелек дигәндә, мәрхәмәт, сабырлык инде сабырлыкка килгәндә, сабырлык ул Аллаһның әмерләренә сабыр итү. Аллаһның тыйган нәрсәләренә сабыр итү. Шулай ук Аллаһның тәкъдиренә сабыр итү. Аллаһның тәкъдиренә сабыр итү. Мәрхәмәтлеккә килгәндә, ягъни үзеңнән мәрхәмәтлек, йомшак булу бигрәк тә үзеңнән түбән булган кешеләргә карата. Көчсез булган кешеләргә карата мәрхәмәтле булу. Аңладыгызмы? Һәм бу иманның иң яхшы чагылышы булып тора. Иманның иң яхшы чагылышы булып тора. Һәм шулай йомшаклык, мәрхәмәтлек дигәндә беренче каян башларга кирәк? Беренче каян башларга кирәк? Үзеңнең гаиләңнән. Үзеңнең гаиләңнән кызганычка каршы бүген күргә туры килә, кешеләр, бигрәк ир кешеләр, егет кешеләр, кайдадыр кардәшләр янында, башка җирләрдә елмаеп, бик йомшак күренештә йөриләр, ләкин иләренә кайткач, йөзләре үзгәрә. Иләренә кайткач, бөтенләй бүтән кеше шикелле тупасланып, зурайып, ягъни катылык белән мөгамәлә кылалар. Шуңа күрә мәрхәмәтлелек, йомшаклык дигәндә каян башларга кирәк? Үзеңнең гаиләңнән. Иң беренче үзеңнең гаиләңнән. Аллаһу а'лам.